Тормуш берген сынаулардан күчлү болуп яшәргә тәгәрәсен гомер йомганы тигез булсын тормыш юллары бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен нибары тәгәрәсен гомер йомганы тигез булсын тормыш юллары буталмасын кеше язмышлары Ходай бәхет бирсен нибары Бар канатны кайырмаска ялгышып айырмаска Yıllar aşağı izlep topkan Бәхетini югалтмаска Тәгәрәсен гомер йомган